исәнмесез, біз Әтнә районы Ш.Мәрҗани исемендәге Комыргуҗа мәктәбеннән килдек. Biz bu konferansiyada бик күп еллар инде катнашабыз. Безнең укучыларыбыз чыгыш инде бу якташыбыз Ш.Мәрҗани эшчәнлеге турында, аның балачагы турында алар шундый эзләнүләр алып бардылар һәм шу чыгышларын бүген конференцияда тәкъдим итәләр. Безнең мәктәбе Ш.Мәрҗани исемендәге һәм аның туган авылы Ягынчы, бездән 1-2 километр ераклыкта инде. Бу Ягынчыдагы нигезен без карап торабыз инде һәм анда соғышта хәлак булган, Ягынчыда хәлак булган авылдашларны искә алып бар. Һәм безнең мәктәбебездә Ш.Мәрҗани исемендәге музей эшли. Biz аның каберенә дә барабыз. Һәм 2 елга мәктәбебездә республика күләмендә конференция узыла. Ш.Мәрҗани исемендәге Дашлар районыннан киләләр һәм мәктәбебездә шундый чараларны үткәрәбез. Менә шу музей белән